Балалар лагерләрендә беренче смена ачылды. Шул исәптән Восток лагерендә балалар ял итә башлады. Әлеге лагерга җәй балаларга программасы буенча капиталь ремонт ясалган иде. Аның ачылышын хәбәрчеләребез дә күреп кайтты. Восток исемен йөртүе юкка гына түгел, әнә шулай нәкъ чын корабльдәге кебек ял итәргә килгән балалар йолдызларга юл ала. Монда һәр нәрсә галәмне хәтерләтә. Һәр иртә зарядкадан башлана, аннары җиңелчә иртәнге аш. Иң мөһиме, бар да әни пешергәнчә тәмле. Очень аппетитно. Я бы хотел поесть прямо сейчас. Өстәлгә карап галәм киңлекләрендә өйрәнәләр. Хәтта бу хакта президентка да сөйләп күрсәттеләр. Настроение каково? Яңартылган Восток лагерында 7 корпус. Һәр берсендә легендар космонавт һәм конструктор портреты. Корпусларда уңайлы кичкенә һәм җыйнак кына кунакханәләрне хәтерләтә. Балаларның шатлыгы ишенә сыймый, берсен-берсе уздырып хисләрен уртаклаша. Хороший большой холл. Все новое, чистое. В общем, вы в восторге. Восток лагерында ашхана, клуб һәм зур актлар залыннан тыш футбол кыры, шулай ук баскетбол һәм волейбол майданчыклары бар. Я 2 раза только в лагере был, но уже прошло сколько времени, я все время вспоминаю, как мы, сколько друзей там нашли, как мы проводили время. Я искренне всех вас поздравляю с завершением учебного года, чтобы каникулы у вас проходили содержательно, интересно. Восток лагерында җәй буе 800 бала ял итеп кайтала. Татарстан күләмендә барлыгы 180 меңнән артык бала сәламәтлеген ныгыта. Мы один из немногих субъектов Российской Федерации, который сохранил загородные базы. В свое время руководством республики было принято решение запретить перепрофилировать эти лагеря. Благодаря решению президента республики за 5 лет 94 государственных лагеря приобретут такой современный вид. 94 дәүләт лагерынан 20дән артыгы яңартылып эшли башлады. Димәк, киләсе елларга тагын да күбрәк бала ял итә ала. Мөршидә Җихан, Инна Данилова, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары.